саат 9-10 дарак келгеним, саат 10 эле мына иштибинен кирип кете алганым жок. Индира Максумова эле регистратурага гана шыраттырам. Андан соң терапевтка басырга керек. Ишке яраксызлык турундагы кагазына ОРВИ себепле бир атна эле аштырган булам. Хазыр кабат көрүнөсү. Халим жакшырган иде инде. Ялбарлар деп үмүтлөнүп келгеним. Кинчи аварту эртип койтмам деп коркуп турам. Яшыл Үзәннең 3-нче номерлы сырхауханәсенә 35 мең кеше беркетелгән. Шуларның эш изләбе шушы чиратта. Араларында Индира кебек больничный гына яптырырга килүчеләр дә, шул ук вакытта коронавируслылар да бар. У меня ковид. Миндә ковид. Башта ашыгыч ярдәм чакырткан идем. Алар хастаханәгә алып барды. Тестның уңай икәнлеге билгеле булды. Иге кайтарып җибәрделәр. Күпмедер вакыттан соң яңадан килегез диделәр. Менә килдем. Әйтәләр, что бы метр жарым булырга тиеш. Раздать цели. Какого метр жарым? Уже сәгать 8-ге килгән идем. Менә хәл басып торам әле. Мондый хәл чарасызлыктан дип аңлаталар сырхауханәдә. ОРВИ билгеләре булган авыруларны кабул итүче табибның эшчесе үзләре больничныйда. Иге чакыручылар да елларда кисәк арткан. Наплыв, наверное, пошел уже вторую неделю. Икенче атна авырулар саны арта. Табибны үйгә чакырган очракларда бездә 2 фельдшер эшлейде. Аларның көненә 90 кешене карарга йөргәне булды. Бу бик авыр. Аннары көнгә 50 кеше дип калдырдык. Табиблар җитми, вакцина ясарга да кирәк. План буенча да кабул итәбез. Шуңа фильтрда 2 генә кеше нәтиҗәдә чират. Қазандағы 16-нче шәһәр хастаханәсенең фильтрында да шундый ук хәл. Биредә авыруларга 4 кабинетка чираттырырга кирәк. Беренчесендә авыруга карточкасын һәм тестларга юллама бирәләр. Икенче кабинетта экспресс-тест һәм ПЦР-тест бирәсе. Өченче кабинетка әлеге экспресс-тест нәтиҗәләре белән табибка керәсе. Шуннан соң 4-нче кабинетта больничный ачалар. Һәм әлеге кабинетларның барысында сырхауханәгә килгән һәр кеше узал. Мунысы Қазанның 2-нче шәһәр хастаханәсе сырхауханәсеннән кадрлар. Мунысы 18-нче сырхауханы. Барысында да бер үк хәл. Хәзер медицина оешмалары әлеге хәлдән чыгу юлын эзли. 20-нче сырхауханада мисал өчен эш төнге 11-гә кадәр озайтылган. Шимбе якшәмбе көнне дә гадәти режимдә эшләгәннәр. Открытие дополнительных кабинетов, расширение. Фильтр зонасын киңәйттек, өстәмә табиплар билгеләдек, кабинетлар ачылды. Бер генә белгечлек буенча эшләүче табипларны да лор, уролог, хирург, фармаколог, акушерларны да вируслы ауруларны карарга чыгардык. Аларның барысының да махсус белеме бар. Сырхауханәнең барлык кешеләре коронавирус чиренә каршы көрәшүгә тотыла. Хәзер үйгә чыгып медицина ярдәме күрсәтүче бригадалар иртәнге 7-дән төнге 11-гә кадәр 2 сменада эшли башлаган. Тәүлегенә 700 кешенең өенә барырга туры килә. Табипны үйгә чакыру өчен сырхауханәгә шалтыратып булмый диючеләр дә бар. Әйтик, берәү янәсе 116 тапкыр шалтыраткан. Андый ишракта белгечләр табипны 122 номерына шалтыратып чакырырга киңәш итә. Менә бу фотода Казанның Лонбру урамындагы сырхауханәгә чират диләр. Кичке якта билгеле булганча, монда фильтр кабинетларын 3-тән 5-кә җиткергәннәр. Нәтиҗәдә бер юлы 9 табип кабул итә. Чиратлар күп, килүчеләр күп, табиблар, авырыйлар. Тырышабыз, бик тырышабыз, эшләргә бөтенесе дә безнең мөмкинчелектә сорыйбыз, безнең халыкны сабырлык белән безгә карарга, бөтен кешеләргә без чыгарбыз, бөтен кешеләрне карарбыз. Ул арада күрше Башкортстанда да сырхауханәләр 14 сәгатьлек эш режимына күчә башлаган. Медицина көлиятләрендә укучы 598 студент практикага чыккан. Бүгеннән аларга Башкорт дәүләт медицина университетының 843 студенты һәм 150 ординаторы кушыла. Диспансеризация һәм медицина тикшерүләре туктатылган. Сейчас оно составляет 7:30 до 22 часов. Хәзер сырхауханәләр иртәнге 8-нче яртыдан кичке 10-га кадәр эшли. Бу бары тик ОРВИ билгеләре булган авыруларны кабул итүче оешмалар. Табибларга ярдәмгә ординаторларның бер өлеше чыкты инде. Алар белгечләргә халык ташкынын бүлергә, дарулар илтергә булыша, пациентларны карарга ярдәм итә. Татарстанда исә соңгы 6 айда вакцина ясаткан яки ковид белән авырган кешеләргә ПЦР нәтиҗәсе уңай булган, ләкин хәле начар булмаган очракта изоляциягә китергә киңәш итәләр. Андыйлар өчен вакытлыча эшкә яраксызлык турындагы белешмәне телефон аша рәсмиләштерергә мөмкин. Хәле начар аучыларга 122 номерына шалтыратып табип чакыртырга була, кискен начарайса ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Рания Драхманова, Миләүшә Латыпова, Рузили Мамов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.